Алдагы котлау сәламе Самара шәһәренә аша. Бүген безнең иң кадерле кешебез, яраткан кызыбыз, сөекле апам Мәрьям Исмаил кызына 40 яшь тула, дип язалар аның хакында станция Никулинадан сеңелесе Гүзәл Ибраева, әтисе Исмаил, әнисе Фатыма апа. Без ике апа-сеңел зур Чиркли авылында бергә туып үстек. Гомер агышы икебезне ике якка ташласа да, без барыбер бик якын кешеләр булып, бер-беребезне сагынып, кайгыртып яшибез. Бүген апама 40 яшь тула. Әлеге тантананы күпләре каршыларга куркалар, ләкин син юк барны уйламыйча, үз бәйрәмеңә шатлан әле кадерлем. Бүген без сиңа ихластан таза, исәнлеккә төренгән, бәхет эшенә күмелгән гомер телибез. Раббым киләчәктә дә, гаиләңдә тынычлык, эшеңдә уңышлар сине көтсен. Каршыңда бер нинди киртәләр очрамыйча, булган хыял максатларыңа барып ирешергә язсын. Бер карыннан апам туып үстек, тик син миннән бик әз алдарак. Берәнкәйнең сөтен имеп үстек, тик син миннән бик әз елгыррак. Әнкәемә рәхмәт, апа бирде, сиңа сеңел бирде бер елак. Бәләкәйдән мине карап йөрттең, әле дә син миңа күз, колак. Шат-шот килеп сугышкан шакларның көлкеләре җитә бүгенгә. Синең арттан тыпырдашып үскән сабый шатлар килә күңелгә. Хылык кыяфәтләр аерылса да, тамырларда бер үк кан ага. Минем күңел сине сагынганда, синең йөрәк сеңелем дип кага. Рәхмәт сиңа, ни булса да мине үзең кебек якын күргәнгә. Әнкәемә рәхмәт, сиңа сеңел, миңа шундый апа биргәнгә. Рәхмәт апам, бу дөньяга туган өчен, ата-анага михрбанлы булган өчен, балаларны бала итеп, туганнарны туган итеп күргән өчен. Рәхмәт сиңа яши белеп яшәгәнең өчен, кайгы хәсрәт, авырлыкны җиңә алган өчен, кирәк чакта гафу итә белгән өчен, авыр чакта ярдәм кулы сузган өчен. Рәхмәт апам әни кебек булган өчен, аның кебек чын йөрәктән яратканың өчен, кылак җәеп, якын итеп каршы алган өчен, без яшьләргә үрнәк була белгән өчен, киләчәктә яклы тормыш, сәламәтлек, бул бәхетле, озак яшә, зинһар өчен. Кадерле Мәрьям, якыннарыгыз сезне ихластан котлап, бүләккә матур җырда юллыйлар. Кабул итеп алыгыз, бәхеткә төренеп, матур гомер итегез. Туган кен жаннарыны, мұңға шумдырған шағы, дуслар жиылған шағы, яраткан жырлар табып, гүрі келе табып. Туганнар жиылған күн, гүле қалап тұрған күн, кем үшінде бик кадірлі бәйрәм биту туған күн. Туганнар жиылған күн, гүле қалап тұрған күн, кем үшінде бик кадірлі бәйрәм биту туған күн. Бакалар күтәріп, тілеклер дип үтәліп, тәбриклик туганны, шат бәхетле булганны, матур табыны кырганны, котлау сүзләрен табып,